Бик бұрынғы замандарда бройлер тауыклары булмаган. Йорт тауыклары сыйганнар. Һәм инде менә йорт тавыгы бик бәләкәй һәм ябык була ул. Шуңа күрә кеше шул ситуациядан чыгып, шушы тавык эченә йомырка тыга торган булган. Менә бу бұрынғыдан килгән рецепт. Хәзер иң беренче менә бу, ләкин менә безнең бүгенге көндә бройлер тавыгы, шулай да аны да шулай итеп эшләп карыйбыз. Йорт тавыгын хәзер дә суеп ашаучылар бар. Алар шулай эшләп карарга карасалар була. Шулай итеп иң беренче тире белән ит арасында аралык барлыкка китерәбез. Шулай кашык белән эшләсәк әйбәт була. Хәзер йомырканы сытабыз. Бер тавыкка 8 йомырка кирәк була. Йомырканы сыттык. Хәзер бугатабыз әйбәтләп. Шушы йомыркага бераз сөт үстибез. Sütünü күп итеп өстәмибез, әзрәк җитә. Хәзер шушы тавыкка шприц белән кертәбез шушы сыеклыкны. Алабыз. Тире белән ит арасында гына түгел, менә бу вакытта инде ит арасында да шушындый тебе, күкәй, йомырка инде кирип, бик тәмле генә ризык булып килеп чыгачак. Һәм менә булай эшләгәндә бик туклыклы була инде безнең ризыгыбыз, тавыгыбыз. Шуннан шулай туз белән сыпырып җибәрәбез. Һәм эчлегенә дә туз салабыз. Тузны чыгынкырак итәбез, чөнки безнең тавыгыбызның эчке ягы тузланмаган. Һәм менә шунда укроп салабыз. Шприц белән керткән вакытта, ул вакытта укропны кушмыйбыз. Безнең хәзер тире белән ит арасына салабыз. Менә бу шушы безнең әзер массын. Энәҗеп белән тексәк тә була. Менә булай итеп шпажка белән генә
тоташтырып койсак та була. Ошой. Хәзер шушы шебейне мында жойлап кына шунда коябыз. Марле белән түреп алабыз. Әзер шебейебезне кайнап торган суга тыгып пешерәбез.